Güzel Галләмова. Түз йөрәк. 8-нче бүлек. Ни хәлләр, җәмәгать? Исән сау йоклап тордыгызмы дип гөрләде Шәмсия карчык көтүгә сыерын узатканда. Аллага шөкер. Син былтыр сыерымны бетерәм дигән идең. Тагын асрарга булдыңмы ни дип көлемсерәде Разия. Үзе ник әйттем дип уңайсызланып та куйды. Тешсез авызга да шапылдатып ашарга сөт каймак кирәк, Разия сеңел. Рәхәт иш. Ашау гынамы, көтү куу да бер рәхәт бит. Нужасы да бар инде. Нужасыз тормышмы ни ул? Йөреп торганда асрыйм әле. Әле үзәгеңә төшмәде качкын сыерың. Җәй буе эзләп арыгач, тагын әйтәсең әле, бетерәм дип. Мужит, быел алай итмәс. Картая бит инде. Акыл керер шәт. Акыл чыга гына ул картайган сайын. Булар. Сиңгел булганны гына сөйлисең инде. Карале, син ишеттеңме? Кичә кара тәрәзәле машинага Фәргатне этеп кенә керткәннәр ди. Шуннан Фәргат суга төшкән күк юк булган. Нәрсә дисең? Диде арттанрак килгән Хәкимә Разия белән тигезләшеп. Сыерларын туплауга куган гөлъярлылар яңа хәбәрне ишеткәч шомланып өйләренә таралдылар. Бу вакытта Фәргат тагын нәрсә булыр икән дип борчылып, кичә булган хәлләрне кабат күңеленнән кичерә иде. Йомшак җил төймәләнеп бетмәгән күлмәк эченә кереп уйнаклады. Тупыл мамыгы һич тынгылык бирмәде. Биткә сарылып, борын өчен кытыклады. Аз гына эчелгән коньяк җанны изрәтте. Тормышны тигез дулкынга күмде. Шул дулкында Фәргат җиңел адымнар белән өенә юнәлде. Рәхәт иде аңа. Яңа хезмәттә беренче җиңүләре иде бу аларның. Шунда аның янына вошт итеп җиңел машина килеп туктады. Ул арада аннан әзмәвердәй ике ир төште дә Фәргатне култыклап, мизгел эчендә машинаның арткы салонына этеп кертте. Фәргат курка белми иде, карышмады. Ике ягында утырган кара костюмлы, кара күзлекле егетләрне ул танымады. Аның каравы көзгедә шофер Кәрим белән аның янәшәсендә утырган Сафуанның чагылышын күрде. Сафуан хакимият тирәсендә бөтерелүче вак хезмәткәр иде. Саван туе төнгә кадәр бара икән сездә. Фәргат дәшмәде. Яңа куртларын гына сикертте. Әллә көрәшеп тәкә алдыңмы? Шашлык исе килә. Үзләре хахылдап көлештеләр. Фәргат ачуын тыярга тырышып, ян тәрәзәгә карады. Машина районга чаба иде. Иртәгә кадәр чау пока, диде аңа Сафуан, шыма башлы, кара күзлекле егетләр Фәргатне таныш булмаган фатир ишегеннән җиңелчә этеп керткәндә. Фәргат бер генә сүз дә әйтмәде. Каршы килеп эшне катлауландырырмын дип уйлады. Аннан ул аз сүзле, уйлап кына сөйләшүчән кеше иде. Ут кабызды. Фатирның ярым буш булуы күзгә ташланды. Төнгә кызлар кирәк булса, хәзер үк әйт. Берне түгел, 5-не китереп бастырам, әйт кенә. Шуларны кат-кат хәтердән кичергән сайын, Фәргатның күңеленә шиксез нәфрәт тулды. Шулай янап китеп, бу Лотфуллин әллә акылга утырттым дип уйлый микән? Үҗәтлек хәттин ашкан иде Фәргатьтә. Аның күңеленә тагын да көч-куәт, гайрәт инде. Берникадәр вакыттан соң фатирга Кәрим килеп керде. Ул Фәргатне машинасына утыртып, ак юлга илтте. Ул башына җиткәч, моңарчы авызыннан бер сүз чыгармаган чамасыз җитте шофер телгә килде. Исеме генә түгел, җисеме дә ак икән хуҗалыкның. Хуҗасын әйтәсе дә юк. Миңа рәнҗемә, мин кешесе. Фәргат Кәримгә сөзеп кенә карады. Аңлыйм, рәхмәт, диде, күз карашын читкә алып. Машина кузгалып киткәч тә, юл читендә басып торды ул. Уйлары чуалды. Ни диде соң әле бу Кәрим? Җиргә карап уйланып торганда, моңарчы игътибар итмәгән аклыкны күрде ул. Юл кырыйларына тупыл мамыгы сарган иде. Кәримнең сүзләренә төшенеп, ул елмаеп куйды. Сулышны киңәйтеп, күңелгә җиңү куанышы керде. Ул эре адымнар белән машина трактор паркына атлады.
Әсхәт тракторы тирәсендә мәшкилә иде. Председательне күргәч, аңа каршы чабулады. Фәргать, син? Әйе, Әсхәт абый, мин. Тик берни сорама. Соң, иртән көтү куганда, төнлә сине машинага утыртып алып киткәннәр дип гөрләде халык. Дөрес түгел бу. Ой, бу халыкны. Борчылган идем, ярар. Исән сау икәнсең. Әсхәт абый, тагын кемнәр бар монда синнән башка? Миннән башка... Тагын 2 җан иясе бар Фәргатенем. Кичә шәп кәккәннәр Рифат белән Наил. Син тавышланма инде, яме, диде пышылдауга күчкән Әсхәт. Баш төзәтәләр дә, хәзер алып чыгып китәм мин аларны эшкә. Рафис җәйләүгә 2 тюк салам илтергә кушты Рифатка. Илтер, кабат исенә төшерәм әле мин аның. Ярый дип баш каккан сыман итенде председатель. Вакыты ул түгел иде. Берни сиздерергә ярамый дип уена беркетте ул. Бәхеткә, гаражга таба Рафис җилдерә иде. Ул туктар-туктамас машинасыннан сикереп төште. Фәргать белән Рафис сүзсез генә кочаклаштылар. Әсхәт аларны күзәтте. Рафис утыр дип ымлады. Син сау сәламәтме, диде ул машинага утыргач. Миңа зыян салучы булмады, борчылма. Ничек борчылмыйсың? Без бүген йокламадык. Фәния апага дарулар эчертеп кенә торды Гөлфинә. Күңелне тагын да шомландырып, төнге берләр тирәсендә җил чыкты. Тупыл мамыгы бураны купты. Бүгенге төн гадәттән тыш ак иде. Әллә йокламаганга шунда. Фәргать якындагы посадкада үскән тупыл мамыгы буранын һәр елгы сабан туе чорында күрә. Ләкин быелгы кебек ак дөньяны аның беренче күрүе иде. Әллә игътибар ителмәде микән дип уйлады ул, юл кырыеннан күзен алмыйча. Иңә илтәм абый, бүген үзем карармын барында. Сорамады дип ачулана күрмә. Нәрсә булганы аңлашыла. Үзеңне күргәч, тынычландым инде бераз. Баш исән булсын. Кичкә таба кил әле син. Фәргать капкасыннан кирип китте. Рафис абыйсының төз гәүдәсенә, көрәшче кебек нык бәдәненә карап озатып алды. Алла сакласын, диде ул, төнлә кичергән төрле уйларны исенә төшереп. Тугызынчы бүлек. Авылдагы тормышлары зарланырлык түгел дип кенә әйтү аз иде. Гөлфинә киң карашы, тирән белеме, күркәм холкы, ярдәмчеллеге белән коллективта гына түгел, авыл халкы алдында да ихтирам яулады. Укучылар аны гадилеге өчен үз иттеләр. Таифә дә Илмирны бик яратып карады. Рафис кырда иген үстерде. 2 гаилә аралашып яшәгәнгә, алар гаиләсенә Фәргатьнең эш буенча булган авырлыклары килеп ирешә. Күпмедер борчуга сала иде. Уңышны җыеп алуга да бар тырышлыкларын салды 2 ир. Игеннең тишелеп чыгып, яхшы гына үсеп китүенә, яңгырлар яуга сөенеп туя алмасалар, урып җыючырында яңгырлар комачаулаганга көенеп бетә алмадылар. Рафис башкарыр дип көтә-көтә сузыла килгән каладагы фатир мәсьәләсен Гөлфинә азрак акчасы булыр дип, элеккеге коллегасына яшәп торырга биреп хәл итеп кайтты. Тагын төн буе яңгыр яуды. Кырга кичкә табагына кирип була. Бүген төшкә кадәр вакытымны сезгә бүләрмен дип әйтеп бетерү булды Рафисның. 2 кызы әтисен кычып та алды. Әтием, машинада авылны әйләндер әле, диде Гөлгенә. Машина дигәннәре колхозның УАЗига иде. Гөлгенә нәкъ менә әтисе утырган утыргыч аркасына тотынып утырып йөргә ярата. Әтисенең үзенә бер төрле тәмле исе бар шул. Мине дә, дип сикергәләнде ул сине. Энегезне карарга булышсагыз, мин сезне районга алып барам, уенчыклар алырбыз. Ура! Без яратабыз Илмирне, әти. Гөлфинә ризасызлыгын белдерде. Анда барсагыз, озак йөрерсез инде. Кайчаннан буш вакытыңны көтәм. Бакчада эшлисе эшләр дә бар иде. Кем әйтә әле үзем генә барам дип? Син дә барырсың. Алмагач үзентеләре алырбыз. Шулай дисәң генә инде, дип елмайды Гөлфинә. Алар Илмирны да үзләре белән алдылар. Таифә мунчада башына ялгыш кайнар су куйган иде. Башын бәйләп,
аш-су тирәсендә йөрсә дә, аны ял көнендә дә бала каратып борчымадылар. Бик тиз кайтып та җиттеләр. Бакчада җир юеш иде. Зыяны юк, диде Рафис, үз-үзенә сөйләнгәндәй. Язгы туфрак түгел, бүген үк утыртырбыз үсентеләрне. Нәни Илмирны коляскасына утыртып куйдылар. Кызлар әниләренә сырпаланып, аның Лилия суганчаларын кая утыртуы белән кызыксындылар. Рафисның бу җәйдә беренче тапкыр гаиләсе белән иркенләп аралашуы иде. Ул зур канәгатьлек белән балаларына, кара тутлыга әйләнгән шибәр хатынына карап торды. «Әти, бу нинди агачсың?» диде Гөлгенә, әтисе кулындагы алмагач үсентесенә ишарәләп. Рафисның шаяртасы килде. «Бәхет агачы, кызым», диде ул, һаман да куанычын эченә сыйдыра алмыйча. «Андый агач буламыни?» «Була шул, кызларым. Менә бергәләп утыртабыз да, ул һәр яз сайын безне бәхеткә күмеп чәчәк атар, ә көзен алмалары белән сөендерер. Рафис, син шәһәрдә әрәмҗан буласы булган икән. Ярый әле кайтканбыз. Син сөенеп туймыйсың ахры, авылга кайтканга, әйеме?» Җаның матурлыкка шагыйрьләрчә мәдхия җырлый башлады, дип көлде хатыны. Рафис сүзсез генә хатынын кочаклады. Ике кыз, әти-әнисенең кочаклашып торуларын күреп, аларга сарылдылар. «Әнигә дан җырламасын бу җаным. Туган нигезендә сөйгән кешең, балаларың белән матур гомер итү, халкыңа, туган җиреңә хезмәт итү. Шушы бәхетләрнең барысы да бер кешегә. Миңа булуы зур бәхет бит, Гөлфинә. Язмыш мондый борылыш алганга бик шат мин». Ул иелеп, коляскада утырган улын күтәрде. «Әйеме, улым? Елмаясыңмы? Әти дөрес әйтә дисеңме?» Рафис Илмирны сөеп күккә чиде. Нәни Илмир илап җибәрде. «Рафис, төшер, куркытасың баланы. Утыр турнына. Үзең дә җиргә төш. Төш вакыты җитә. Тагын кырларыңа китеп югаласың. Утыртык әйдә. Кая утыртабыз бу алмагачны?» «Алмагач түгел ич ул, бәхет агачы», дип төзәтте Гөлгенә. Бар эшнең янә үзенә каласын белеп, Гөлфинә бакчадагы эшне төгәлләргә ашыкты. «Кая утыртабыз бәхет агачын, әтисе?» «Менә шушында», дип төртеп күрсәтте ул имән бармагы белән. «Әле генә бишәү басып тордыкмы? Шунда». «Я, чыкыр казалайса, Рафис». Алмагачны утырттылар. Гөлфинә дә бер мизгелгә ашарга пешерәсен, атна буе ял көнен көткән эшләрен онытып, иркенәеп китте, хисләргә бирелде. «Бәхет агачы үссен өчен су сибәргә кирәк була, кызларым», диде ул. Әниләре биргән кечкенә чиләкләре белән ярыша-ярыша су ташыдылар кызлар. «Вәт булдырдыгыз», дип сөйде ул аларны. «Рафис, күптән әйтәм дип йөрим инде. Хәер, безнең бергәләп бакчага чыкканыбыз да юк шул. Әнә теге кызыл җимешле аю баланымы, карга миләше мәле атамасы, шуны кисәргә иде. Нигә кирәк ул? Аның урынына миләш утыртырбыз». Рафис бакча башындагы аю баланына карап, бер мәлгә югалып калды. Йөрәге сызып-сызып куйды. Берни онытылмый икән ләбаса. Хәтер төпкелендә сүнгән күмер агачлары кузгатканны көтеп, ычкынланып үрләргә генә торалар икән. Бу куак сыман агачны Рафис нәни чагында Бужин дип атап йөртә иде. Бужин. Рафисны сыендырган аю баланы. Бузина. Госман белән Сония эчтеләр дә кочаклашып йокладылар. Мәктәптән кайтып кергән Рафис буларны күреп бусагада басып калды. Нәфрәт хисен йөгәнли алмаган Рафисның нәни йөрәге чыгам дип типте. Ниндидер ярамаган эш эшлисе килде. Сумкасын идәнгә җилләде ул. Ата белән ана тавышка уянып, башларын күтәреп карадылар да, тагы да ныграк кочаклашып йоклап киттеләр. Үзләренә мөлдерәмә яшь тулган, тамагына ачы төер утырган Рафис акрын гына сумкасын алды да, алгы якка чыгып китте. Башын өстәлгә куйды да, әнисен сагынып, мыштым гына елады да елады ул. Мәктәптә аңын югалтып егылган апасын бүген хастаханәгә алып киттеләр. Бу өйдә апасы булмагач, берни юк кебек икән бит аңа.
Апам, син терел, диде ул, мышык-мышык елап. Кинәт аның көчле буласы килде. Ул күзләрен зур итеп ачты, кул аркасы белән яшьләрен сөртте. Торып, арткы якка чыкты. Өстәлдә торган бер бөтен ипинең башын умырып сындырды. Өйдән чыгып, баскыч төбендә ачудан күзләрен кыса-кыса ашаганда, ул ныклы карарга килде. Апа кайтканчы, мин бу өйдә яшәмәячәкмен. Тезмәгә менеп, пишәнлеккә уентык ясады. Тик кулына йомшак нәрсә тиеп киткәндәй булды да, куркуыннан кычкырып җибәрде. Тезмәдә йокларга шүрләде ул. Нишләргә, кая барырга белмичә, арт бакчага чыкты. Көзге кояш күзләрен чагылдырды. Үткән кыш ул дуслары белән бакча башындагы калын карны чыкырлап казып штаб ясаган иде. Эх, менә хәзер шул штаб булса, мин шунда яшәр идем дип уйлады ул. Аяклары шул урынга алып килде. Аю баланы төбенә сузылып ятты. Кояш нурлары уйчан малайны җылытты, иркәләде. Рәхәт булып китте Рафиска. Шушы тәбәнәк агач төбенә куыш әзерләргә булды ул. 4 казык какты. Казык башларына аунап яткан юка рәшәткәләрне алюмин тимер чыбык белән беркетте. Аннан чебеш оясы өстеннән целлофан алып, аны рәшәткә башларына бәйләде. Стенаны фанер кисәгеннән юнәтте. Кырыштырган оясын читкә китеп карады. Кызыл җимешле аю баланы агачы куышны киң ябалдашы белән кочаклаган, аны ямьләндергән иде. Рафисның куыш стенасын җылытасы килде. Ул тезмәдән пишән алып төште дә, аны стена кырыйларына түшәде. Беразын ятак итеп җәйде. Үз куышым дип пышылдады ул, эчкә кереп яткач. Күңеленә куаныч тулды. Аягын аякка атландырып, бер кулын баш артына куйган хәлдә, калган ипи кисәген тәмләп ашады. Туңып уянып китте ул. Куыш авызыннан караңгы күк йөзе, җемелдәшкән йолдызлар күренде аңа. Рафис күзләрен ачкач, баштарак аңышмый торды. Аннан бар да исенә төште. Йокысы инде туйган иде. Башына беренче килгән уе сәгать ничә икән булды. Аннан үзен эзләүче булдымы, юкмы икән дип уйлана башлады. Беренче сорауына куыштан чыгу белән җавап тапты. Авыл йоклый иде әле. Бер генә тәрәзәдә дә ут күренми. Димәк, төн уртасы дип уйлады малай. Аның су эчәсе килде. Арт капка ачык иде. Ул әкрен генә өйгә керде. Тәрәзәдән төшкән ай яктысында караватта әүшәләнгән ике гәүдә күренде. Аңлап ук җиткермәсә дә, гайре табигый хәл булмавын төшенде малай һәм акрын гына чыгып китте. Моңарчы төнлә мунчага барырга курыккан Рафис, аны-моны уйлап тормастан мунчага кереп, йотлыга-йотлыга ярты чүмеч су эчте. Шул суны йоткандай, Рафис тамагына утырган ачы төерне йотып җибәрде. Әти, син мине ишетәсеңме? Ал сине әтисенең футболка итәген тартты. Әу кызым, ни дисең? Мин түгел, әни әйтә сиңа, ник дәшмисең? Рафис, син үзең генә монда, уйларың колхоз кырында ахры. Монда бакчага кайт әле син. Бардым, кайттым, дип елмайды ул хатынына карап. Ни дисең? Мин әйтәм, бүген түгел инде, башка вакытта бу карт алмагачны да кисик. Менә бу яшь үсентене утыртыйк шул тирәгә. Хәтер төбендәге сүрелгән күмергә кабат ут үрләде. Рафис кайнарланып китте. Юк, дип кистерде ул шактый кискен тавыш белән. Ул алмагачның алмасын әни ярата иде. Яңа үсентене утыртабыз. Карт алмагачка тимибез. Урын җитә монда. Үзең үк юньләп алма бирми дидең бит бер вакыт. Яңартырга кирәк бакчаны. Балалар да үсеп килә. Син миңа аю баланын кисәргәме юкмы икәнлеген әйтмәдең әле. Анысын кызганмыйсыңдыр бит. Аннан ни файда? Ни ашар җимеше юк. Анда миләш утыртырбыз, Рафис. Кирәксез әйберләр дә кирәкле була кайчак. Ул мине үз кычагына сыендырган агач. Элекке дусларга хыянәт итәргә ярамый. Файдага карап кына фикерләү дөрес түгел ул. Матур бит.
Торган торсын. Гөлфинә бакча башындагы кызыл җимешле аю баланына кабат борылып карады. Әйе, матур инде үзе. Яхшылык һәр нәрсәне матур итә. Кирәксез агач ышыгында бер терәксез бала булып ятмасам, шуның төбеннән күтәрелмәсәм, бәлки мин дә кисү яклы булыр идем. Иренең күз карашында әрнү, гаҗизлек, сыкрану күреп, Гөлфинәнең йөрәге сулкылдады. Ул ирен кочып алды. Рафис, син әйбәт кеше. Безгә менә шушы бәхет агачының шау чәчәккә күмелгәнен күрергә, шуның нык кәүсәсенә арка терәп, оныклар сөяргә насыйп булсын иде. Куаныштан яшь йылтыраган күзләр, бер-берсенә чиксез ышанган хәлдә, бер-берсенә сөеп, шул ук вакытта бер-берсен югалтудан куркып сагаеп карадылар. Рафис янә каты итеп хатынын кычты. Бер үк төрле уйлар белән бер-берсен кысып кучаклаган гәүдәләрне берни дә айыра алмас кебек иде. Унынчы бүлек. Үзе белән салкын ияртеп ишектән Фәргать килеп керде. Гөлфинәнең ике кызына дәрес әзерләткән чагы иде. Ул сине зиһенле бала буларак тиз ота. Аңа дәрес әзерләтүнең бер авырлыгы да юк иде. Ә Гөлгенәсе укуда йомшаграк булганга, Геләнисенә таянды. Әни, китмә инде. Тагызак көтәргә кирәк була сине, дип пышылдады Гөлгенә. Теле иртә ачылган Илмир апасы артыннан кабатлады. Әни, китмә. Гөлфинә улының булай гына әйтүен белә. Ә менә кызының ялварулы караш белән өзелеп карап әйтүе аның йөрәгенә тиде. Әмма кергән кунакны каршы алырга кирәк дигән әдәп кагыйдәсе җиңә төште аны. Ул: "Мин хәзер, кызым, килгән кешене каршы алырга кирәк", дип арткы якка чыгып китте. Кыз ризасызлыгын күрсәтеп, пуфылдап калды. Гөлфинә тиз генә чәй табыны әзерләде. Гөлгенәнең көтә торгач, дәрес әзерләү теләге сүнде. Гөлфинә кызы янына әйләнеп керде дә, баланың ай-ваена карамыйча, янә өйрәтергә тотынды. Арткы якта ярсып Фәргать сөйли иде. Әйттем бит, Рафис, ашлыкны басым ясап дәүләткә ташыту, кыш уртасында өф итеп өрерлек фураж булмау, сөт азаю фактлары сәбәп кенә дип. Бүгенге дүшәмбе киңәшмәсендә Лотфуллин Гел ак юлны тәнкыйтьләде. Булдыксызлыкта гаепләп, председательлектән мине төшерү бар вазгыяте шул. Тирене калын айттым мин, брат. Мин моны көтә идем инде. Сиңа әйтмәдем генә. Буталачак, булганачак ак юл. Булганчык суда балык тоту яхшы була. Син давай, үзеңә җир кишәрлекләре сора. Фермер я крестьян хуҗалыгы оештыр. Киңәш шул сиңа. Бу юлы син җитәкче, мин ярдәмче булам. Нишләмәк кирәк? Ак юлны саклап калып булмый. Көч алар ягында. Безгә бераз булса да, үз җиребезгә хуҗа булу мөмкинлеге алырга кирәк. Уйлаган идем мин моны. Техника эләгер микәнсең? Бирмәсләр шул. Җир белән генә нишләп була? Өлеш чыгарга тиеш. Аларга техникасы да, хуҗалыгы да, кырлары да кирәкми. Җиргә хуҗа булу хукукы. Шул хукукка таянып, инеш ярларына ия булу гына кирәк. Мин бит күпме басым ясасалар да, үзем тәгәрәп үскән инеш ярларын читләргә сатмаячакмын. Ил иңләп җир сату вәзгыяте бара. Безгә 300 гектар җир алып, үзебезне дә, җирдән аерыласы килмәгән авылдашларны да эшли итәргә кирәк. Ак юлны алып 2 елда эшләмәячәк инвестор. Банкротлыкка чыкты диячәк тә, бетте диген ак юлны. Аз түгелме соң ул 300 гектар? Соң 500-не сора, кылачын җәеп, меңләгән гектар җир җәйрәп ята ич. Ярты төнгә кадәр тамырлары шушы җиргә береккән 2 ир җир турында сөйләштеләр. Икенче көнне Рафис хакимият бинасына юл алды. Бер җирдә дә кылач җәеп, хуплап каршы алмасалар да, законга таянып, барысында йөреп чыкты Рафис. Тик авылдан иң ерак, иң уңдырышсыз җирләрне бирделәр аңа. Сыер фермасын көчләп тактылар. Алмый чарасы булмады. Бәхеткә, яңа инвестор яшь,
бик йомшак кеше иде. Тәүфик исемле икән яңа инвесторыбыз. Белдеңме әле син? Диде Рафис, Фәргать абыйсы белән кабат очрашкач. Бу йомышчы малай. Тегеләргә иң кирәкле пешка, диде Фәргать көлемсерәп. Исеме җисеменә туры киләме икән? Безгә дә яхшы булыр иде, Тәүфиклы булса. Фәргать Рафисның аркасына кулын салды. Бу аның канәгать булуын күрсәтә иде. Белмим, ә менә итәгатьлелеген беләм. Эштә егетләр сөйләде. Ихлас күңелле Җәмилә апа кыска буйлы, чандыр яңа инвесторыбызның идарә тирәсендәге ирләр белән күрешеп йөргәнен күреп, акыллым, кем малае син, ничәнче класста укыйсың дип сораган. Беренче соравын гына бирсә дә яраган булыр иде дип уңайсызланган механизаторлар. Апа, мин сезнең Ак юл хуҗалыгының яңа рәисе булам. Буем шулай кечкенә шул, дип елмайган Тәүфик. Уйлап кара, димәк ул тәрбияле кеше. Мин шуңа күрә аңа яхшы карыйм. Җәмилә апаның сүзеннән көлгән Фәргать көчкә тыелып. Хәбибулла абый бакыйлыкка, карчыгын шаянлыкка тәмам өйрәтеп күчкән икән, диде. Юк, шаяртып әйтмәгән Җәмилә апа. Чынлап та шулай дип белгән. Эй, җанашым, гафу итә күр, мин шундый инде, дип гафу да үтенгән. Өенә кайтып, Хәбибулла абыйның кырларны иңләп үлчи торган атланмалы таягын кирәге чыгар балакаем. Картым ат казанган агрономия исән-сау эшлә дип китереп биргән. Рәхмәт әйтеп, елмаеп алган таякны Тәүфик. Миңа кирәк булмас, музейга тапшырырмын дигән. Әйтәмиш, тәрбияле кеше дип Тәүфикны. Сәдака итеп ал дип, шыгырдаган 100 сумлык та биргән. Җәмилә апа чат сайын яңа председательне мактап йөри хәзер. Күңеллеләндәле авыл тормышы, дип куйды Рафис та шактый күңеле күтәрелеп. Рафис Тәүфик белән уртак тел табарга тырышты. Алар бер-берсенә комачауламыйча үз юллары белән хезмәт иттеләр. Күрде Рафис, Тәүфик кеше иде. Мөстәкыйль рәвештә берни хәл итә алмады. Өстән ни кушсалар, шуны эшләде. Фәргать абыйсы әйтмешли, йомышчы малай вазифасын үтәде. Рафис бик кызганды аны. Шуңа еш кына ярдәм кулы сузгалады. Рафиска беренче карашка бар да җиңел бирелә кебек иде. Ул зорлана белми иде бугай. Беренче елында ул яхшы гына уңыш алды. Әмма терлекчелектә эшләр авыр барды. Сыерлар начар тыкымлы иде. Бракка чыгара торгач, 200 баштан 70ләп сыер калды. Әгәр районнан сүз булмаса, ит-сөт юнәлешендә эшләмәс тә иде. Таләп бар шул. Рафис каз үрчетү тармагын ачып җибәрде. Инкубаторлар алып кайтты. Линда токымлы каз фабрикасы белән контракт төзеде. Бер фирманы үзгәртеп кырды. Авыл кешесе азмы күпме эшле булды. Җәйгә 2 тапкыр печән туклап, хезмәт хакы исәбеннән халыкка печән өләште. Бай җирләре өчен бөртекле ашлык белән түләде. Рафис тирлек асрарга мөмкинлекне бирә. Аллага шөкер диештеләр гөльярлылар. Яңа председатель юкны бар итеп, хуҗалык оештырып эш үрләткәндә, инвестор Тәүфик булган мал-мөлкәтне банкрот дип каядыр озата торды. Гомер буе җиргә бирегеп эшләгән хезмәт ияләре эшсез калды. Барысы да Тәүфикны ачуланды. Инеш яры буенда мәхәббәт таш йортлар калыкты. Авыл урамы исерек ирләр белән тулды. Рафис чамасыз җитдиләнде. Ул халыкка караганда да яхшы аңлый иде. Авыл хуҗалыгының җан тәслим кылып бару иде бу. Председатель үз җиренә сорап та үзенә бирелмәгән уңдырышлы, әмма чүп баскан ташландык кырлар аша йөрде. Гаделсезлеккә йөрәге сыкрый, әмма чара юк иде. Бу юлы инде моңзар киресенчә Фәргатькә түгелде. Ә Фәргать заманага ераклашып, җай белән генә эшләргә өйрәнде. Намазга басты, кече бизнеска бирелгән процентсыз кредит алып, керамзит блоклар басу устаны белән әйбәт кенә табыш кертә башлады. Шулай да Рафиска булдыра алганча булышты. Рафис алай итте, булай итте, үзе төзегән алга крестьян хуҗалыгын алга чыгарды. Җайлы гына эшләп йөргәндә, ашыгыч рәвештә хакимият урынбасары Сафуан Рафисны үзенә чакыртты.
Рафис, халык бик мактый үзегезне. Сез көчле җитәкче. Уңышларыгыз белән чын күңелдән котлыйм. Яңа гына Гөльяр халкыннан хат килеп төште. Анда ООО Ак юл акционер җәмгыяте карамагында эшләгән хезмәт ияләре үзләрен сезнең Алга крестьян хуҗалыгына кушуыбызны сорап язганнар. Рафис ышанырга да, ышанмаска да белмәде. Хатны күрсәтегез әле, диде ул, үз күзләре белән күрәсе килеп. Хат миндә юк. Язулары хак. Үзем дә укыдым. Авылдашларыгызның гызрен аяк астына салу килешмәс дип беләм. Бу әзер булыгыз дип сүз салуым. Башлык бу атнада баш калада. Киләсе дүшәмбедә аның янына приемга килегез. Фәргатьтән тартып алдылар, таладылар да, хәзер миңа этеп төртеп бирәләр. Карышу файдасыз. Рафисның уртлары сикерде. Унберенче бүлек. Күрше Гарифулла бабай Рафис кечкенә чакта да таякка таянган олы яшьтәге ир иде инде. Ходай озын гомер, зирәк зиһен биргән үзенә. Соңгы айларда капка төбендә генә утырса да, Рафисны үз янына таягын булгап кына чакыра ул. Рафис чакырган сайын барыр иде дә, вакыты юк шул. Карт сөйләшеп утырга бик ярата. Үпкәләмәсен дип баргалый да үзе. Энекәш, тиз ара кулга алдың эшеңне. Молодец. Карт булсам да, анык әйтмешли, яңалыклардан күрсим мин. Рафис рәхәтләнеп килде. Бу инвестор талап киткән колхозны сиңа тактылар инде, Авыр булыр бик. Йырмачланган кара юлларыннан башка бер нәрсә дә калмады ич Ак юлның. Гаражда нәрсәне кузгатып була, шуны металлоломга тапшырдылар. Ферманың кирпеченә кадәр сүттеләр. Нык хуҗа булмады шул. Кемнәр диген? Авыл халкы талады. Уртак малны эт тә җимас дигән борынгылар. Хак сүз. Бар җирдә дә шулай, Гариф бабай. Үткән ел кукуруз көнбагышлар җыелмый утырып калды. Йөрәккә тиде дә соң. Әни мәрхүмә, без 3 баланы аш итмәс өчен башак алып кайтканда тотылып 3 ел зинданда утырып кайтты. Колхозның бер учма башагына гомере белән түләде. Кайту белән үлеп китте. Картның тавышы үзгәрде. Хәзер кыры белән кала, күрүче дә юк, диде ул сыкрап. Елама, Гариф бабай, замана бүтән хәзер. Йөрәк сыкрый, әтине сугыш йотмаса, әнине зиндан талкымаса, мин дә ятим булып нужа күрмәгән булыр идем. Әнә шулар ир уртасы булуга китереп тотты. Кара син бу аякларны, инде гып шикелле шиштеләр. Тамак дигән нәрсә бызлы инештән балык сыстырды. Дә сала алмадым шул саулык булмаганга. Кем әйтмешли, ата-бабадан калган бер чиплушка кадәр өйдә ничә җан яшәп ятабыз бит. Бушаган фатирны Мәдинәгә бирәм. Күршедә, классташ та бит. Унны бетергәннән барып кергән иде фирмага. Әлеге көнгә кадәр сыер сава. Полный хакы бар. Үземнән артык түгел, кызым, өйләнешкәннәр генә иде. Үлеп тә куйды шул кияү. Төп нигезгә кайтмый кая кайтасың? Булай абый җиңгәсе киң күңелле булдылар, Аллага шөкер. Уңган булган татар хатыннары дигәндә, Мәдинә бер дигән үрнәк ул безнең Гариф бабай. Әрәм үтә гомере, кызганам аны. Бер шәп кавалер таптым мин аңа. Димләп карыйм әле. Килешергә тиешләр минемчә. Сарык бәрәне түгел, сораган кешегә аяк кулларын бәйләп кенә биреп җибәрергә. Йөрәк эше ул, агайыны. Мин тиң кешегә генә димлим, Гариф бабай. Бөтенләй бабаңа охшаган син, энем. Бабаң да колхоз эше генә җитмәгән, тылларны да димләп парлаштыра торган иде. Кул астындагыларга колхозчы итеп кенә карамаган инде. Шуңа тыллар язмышына да битараф булмаган. Исән чакта бәяли белмибез бит без җитәкчеләрне. Үлгәч, эшләгән эшләрен санап бетерә алмыйбыз. Үзем ишеткәнем булды.
Рәхмәт, ул гына парлаштырды безне диюләрен. Дөрестерлек кеше бар. Нурәхмәт яшти Зәкияне бик тә кияүгә чыгарга димләде. Күп тапкырлар әйткәч, Зәкия ярып салган бит. Аскы тамак сорамый әле, өске тамак сорый дип. Юклык заманы бит. Атасы ни атлы иде әле аның, оныттым да инде. Сугышта үлеп калган иде. Ауру әнисе белән икәүләп җимерелеп барган өйне балчык белән сулап яшәп яталар иде. Шулай дигән җанаш. Рафис тирән уйга батты. Каты әйткән икән шул Зәкия апа дип куйды, бераз сүзсез торганнан соң. Бабаң үпкәләмәде. Аңа колхозның яңа салынган йортын бирде. Рәхмәтен укып бетерә алмады Зәкия. Булгандыр, дип Рафис бер ноктага төбәлде. Җитәкче кеше язмышларын хәл итәргә тиеш. Син муладис энекәш. Горурланам синең белән. Шәһәрдән кайтып, авыл язмышын үз кулыңа алдың бит. Бабаң каны ага синдә. Түлке шул. Жан тартмаса кан тарта диләр. Шулдыр инде бу. Дошманнарың да күп, канишне. Булдырасың, бирешмә. Эт өрә тора, бүре йөри тора. Аяк чалучылар бар шул. Халыкка яхшы булсын, авыл үссен, яшәү яхшырсын дип берәмтекләп җыясың хуҗалыкны. Рәхәтләнеп суыралар. Йөрәк янашуны күреп гайрәт чигә. Җитештергән продукцияны урнаштыру бик авырдан бара, Гарифулла бабай. Базар икътисады гөрләп чәчәк татуын. Җимешен тату юк әлегә. Безнең ишегә чәчәген генә иснәргә кала. Агыла вагонлап ерак юллар аша чит илдән иде, сөте. Якындагы ак юлныкын алучы юк. Ник ак юлныкын алсын алар, Рафис? Кара юл белән кергән нәрсәдән шул тирәдә җәйрәгәннәргә һәр чак табыш тама. Синнән нәрсә? Исәп-хисапны күрсәткән кәгазь? Авыр инде, авыр. Җитәкчелек итү кайда, кайчан җиңел булган икән? Булмагандыр. Һәр чорның үз авырлыклары бар. Әнә Зөлфия Галимовна авылда урта мәктәп бетмәсен дип берәмтекләп баласаны җыя. Сиңа гына әйтәм, Гарифулла бабай, күрше авылга барып килдек. Анда башлангыч мәктәпне бер укучы тәмамлый. Директор әйтә, сезнең сүз үтә, барыйк. Әбисендә торып укыр ди. Әнисе Гөлияр кызы бит. Безнең мәктәпкә килсен дип үгетләдек. Алдан кайгыртмасаң, бер эштә бармый. Ничек тә урта мәктәпне саклап калырга иде. Шулай, Рафисенем. Мәктәп беттеме? Авыл бетә инде ул. Рәхмәттән башка сүз юк сезгә. Синең кебек авылдашлар күп булса иде. Әмма ләкин... Ярар, Гарифулла бабай. Сау булып тор. Уникенче бүлек. Матур гына шимбә киче иде. Рафис шоферыннан башка гына калага элдерде. Шәһәрнең таныш сукмаклары буйлап күңленә күпмедер газиз тыелган 9 катлы йортның ишегеннән 5нче катка күтәрелде ул. Кыңгырауга озак кына басып торды, әмма ачучы булмады. Өйдә юклардыр дип борылып киткәч, ниндидер көч ишек янына кире алып килде аны. Тоткага кагылу белән тимер ишек ансат кына ачылып китте. Рафис шикләнеп кенә ишектән үтте. Үтүен үтте, әмма кая басарга белмәде. Ишек төбендә борчак-борчак ак муенса чәчелгән иде. Исәнмесез? Беркем күренмәсә дә, әдәп кагыйдәсенә буйсынды Рафис. Хуҗалар идәме? Дип кычкырды. Зал ягында карават шыгырдаган тавыш ишетелде. Әмма сәлам алучы булмады. Рафис киренкелек белән тавыш килгән якка залга таба атлады. Бар игътибарын идән уртасындагы бәллүр ваз ватыкларына юнәлдергән Рафис каршына килеп чыккан Илнурны күрмичә сискәнеп китте. Элекке күршеләр бер мизгелгә бер-берсенә карашып басып тордылар. Беренче булып Рафис телгә килде. Нихәл, Илнур? Җылы хисләр белән көрәктәй зур кулларын биреп күреште ул. Аннан Илнурның йөзендә битарафлык чалымнарын укып, өстәргә булды.
Кирергә ярый идеме? Әйдүк, Рафис. Илнур ачык йөз булдырырга тырышты. Үзе тирә-яктагы тәртипсезлектән уңайсызланып, гаепләмә. Минем тормыш шундый булды инде, диде. Һәм шоп итеп әле генә яткан диванына утырды. Аннан Рафиска кулы белән ишарәләп, утыр әйдә, диде. Ике күршенең сүзләре ялганмады. Надия, Илмира кайдасың, диде Рафис, бераз сүзсез утырганнан соң. Юк, алар. Илнур ике кулын як-якка җәйде. Әби белән бабай коттедж салдылар. Атын белән кыз шунда яшиләр. Надия сирәк-мирәк кенә килеп китә. Да, гаилә диген. Кунак озак кына бәллүр вазы кыйпылчыкларына карап торды. Мәхәббәт пыяла, сакламасаң тиз уала, диләр. Алайда сырыйсы иттем. Бар идем ул сезнең арада. Булган да кебек, юк та кебек. Илнурның вазы ватыкларына төбәлгән күзе ачудан кысылды. Ул йодрыкларын кысты. Байтак кына сүзсез торганнан соң әйтеп куйды. Өйләнешкәнче үк без бергә йоклап йөрдек. Мин аны яраткан идем. Ә ул кияүгә корсаклы булганга гына чыккан, күрәсең. Кем белән каралса, шуның белән агаргач, аерылырга да була иде бит. Югыйсә, Надия үткер, югары белемле шәһәр кызы. Димәк, яраткан Илнур. Ул ярата белми бугай. Мин аны аңлый алмыйм. Аңа мин дә башка ердә кирәкми шикелле. Җанын малга биргән ул. Копия әнисе. Аларга ир мал табу өчен генә кирәк бугай. Мин моны бабайга карап күптән аңладым инде. Бу фатирга үзенең дә хуҗа булганын искәреп, мин башкага өйләнмәсен өчен генә үзен күрсәтеп киткәли ул. Авыр тынлык урнашты. Кайда эшлисең? Кибеттә, грузчик. Саласыңмы соң? Эштә җыелып эчкәлибез. Янган йөрәкне ни белән басыймсың? Илнур, әйт әле дөресен. Ни бәйләп тора сине бу фатирга? Бер ни бәйләми. Бер барган эздән бара шунда. Ни эшли алам инде мин? Үзем әни тырышлыгы белән алынган фатирны Надиягә дә калдырып китә алмыйм. Һәм кая барыйм әле мин? Рафис ватык вазаны керү белән таныган иде инде. Бу йорттан фатир алгач, яңа күрше буларак Надия аларны туган көненә чакырган иде. Алар шушы вазаны бүләк иттеләр. Шул чакта Надияның Илнурга сырпаланып кына йөргән чаклары исенә төште Рафисның. Сугыштыгызмы әллә, Илнур? Диде Рафис, бәллүр вазы ватыкларына ымлап. Юк, мин ватмадым аны. Надия ватты. Хәерче искелек калдыгы имеш. Бәллүр вазымы ни? Юк инде, мин. Илнур, менә нәрсә? Таиф апа синең өчен үзгәләнә. Һич югында кайтып күзенә күрен, гафу сора. Бу бер. Икенчедән, мин сине яхшы аңладым. Син ни дә булса хәл итәргә куркасың икән. Иске эздән генә яшәргә яраклашкансың. Ә карашларыгыз җир белән күк аермасы. Яңа тормышка, яңа эз салырга булышам мин сиңа. Кайт авылга. Авылга? Илнур куркынып Рафиска карады. Әйе, безнең авылга, эш бар. Әнигә шул кадәр курктың әле? Авыл малае бит син. Рафис көчле кулларын Илнурның иң башына салды. Нәрсә саклыйсың монда? Шелпәрәмә килгән тормышыңнымы? Әллә бер җылы пычмагы булмаган шушы фатирыңнымы? Кызың үсеп килә, аңа калдыр. Кызганма. Синең өчен Таифә патырган нигезен кызганмаган бит. Хуҗалык балансында бер фатир бушады. Шул сиңа булыр. Башта миндә торырсың. Илнур утырган җиреннән торып, тәрәзә буена килеп басты. Мин әнидән оялам. Миңа аның каршына бару авыр. Оят та. Бераз сүзсез торганнан соң, булмый, Рафис. Рәхмәт, диде. Сиңа бу адымны кайчан да булса атларга кирәк, аңлыйсыңмы? Һәм булдыра алганча тизрәк. Сине әниең саргаеп көтә. Үлсә, үкенечең калыр. Кайтабыз, Илнур. Юк, мин булдыра алмыйм. Булдырасың. Булышам мин сиңа. Яңа тормыш корырсың. Нигә
ымтылмыйсың син бер нигәдә. Синең бар ялгышың шунда, аңлыйсыңмы? Бу кыйпылчыкларны яңадан оештырма инде син. Себереп түк чүп чиләгенә. Киен киттек. Рафис Илнурның һаман тәрәзәгә карап торуына эче пошып, тагы да кырыслана төште. Еш-еш кул сәгатенә күз салды. Вакыттар минем, Илнур дус. Кая борылып карамыйм? Шунда мине көтәләр. Үзең кирәк булган җиргә һәр чак вакытында барырга кирәк. Ышанычны югалтырга ярамый. Юкса хуҗалык та, шәхси тормыш та бармый. Илнур борылып басты, әмма урыныннан кузгалмады. Нәрсәдер куркыта иде аны. Рафис та бу адымның Илнур өчен авыр булганын белгән хәлдә өстәргә кирәк тапты. Кунакка гына, әниеңнән гафу сорарга. Кич кайтырсың, ярты сәгатьлек юл бит. Илнур башын игән хәлдә басып тора бирде. Бер адым алга, Илнур. Беренчесе авыр, беләм. Икенчесе җиңелрәк була. Бүген менә хәзер сине түбәнгә тарткан бу йорт бусагасын атлап чыксаң, бәхетеңә бер адым атлыйсың. Кыю бул, ир булыйк. Рафисның кайнарланган саен тавышы югарырак күтәрелде. Кечкенәдән авыр хезмәт тәмен белгән, ил чигендә солдат хезмәтен үткән авыл малайлары ишбез. Бу бит үз язмышыңны гына хәл итү синең. Кул сузып торам ләбаса. Әйтсәм әйтим, минем өстә йөзләгән кеше язмышы, җир язмышы, авыл язмышы. Мин бит синең өчен генә борчылып килмәдем. Минем өйдә синең өчен саргаеп яшәгән ана утыра. Ул бит синең газиз анаң. Аңла, Ходай бәндәсе. Илнур идән уртасына басып, кулларын болгап, ярсып сөйләгән Рафиска карап аптырап калды. Йөрәгенең кайсыдыр кылы тартылды. Ул күз карашын Рафистан алмаган көе аңа якынлашты. Рафисның кара күзләрендә үз чагылышын күрде. Бу күзләрдә буйсындыру көче бар иде. Ишектән керү белән борынга ит шулпасы исе бәрелде. Илнурның йөрәге урыныннан кузгалгандай булды. Туган йортының бусагасыннан үтү кебек тоелды аңа. Эй, кунак бар икән. Әйдәгез, әйдә, мактап йөрисез икән. Әле яңа гына аш бүлдем дип гөрләде Гөлфинә. Һәр ике якка да бу очрашуның авыр буласын белгәнгә җиңеллек ясарга теләп. Исәнмесез, диде Илнур, күз карашын аска төбәп. Тайфа карчык утырган урындыгыннан торып басты. Кулындагы тостымалын әле булай, әле тегеләй учында әвәрә китерде. Рафис кунакның үз киемнәрен элгечкә алды һәм ишек янындагы бүлмәгә ишарәләде. Кулларны юып алыйк, әйдә, диде ул, юынгычка юнәлеп. Шул арада Илнурга пышылдап кына әйтергә дә өлгерде. Әниең белән исәнләшеп күрешкәч тә, кичер, әни, гафу ит дигән, шунда ук әйтә алмасаң, аннары әйтә алмыйсың. Илнур сүзсез генә ияк какты. Гөлфинә ирләргә урындыклар тәкъдим итте. Тайфа мөлдерәмә яшь тулы күзләрен улына төбәп өстәл артыннан чыкты. Исәнме, әни? Калтыранган куллар анага таба сузылдылар. Тайфа ул кулларны әллә күрмәде, әллә күрешү мөһим түгел идеме, кискен хәрәкәт белән улын кочаклап алды. Башын улының күкрәгенә салып сулкылдап елап җибәрде. Бу күренешкә Гөлфинәнең дә күңеле йомшарды. Балаларның ашауда гамнәре калмады. Әле кунак иргә, әле елаган дәвәнигә карадылар. Бераздан күзләре яшьләнгән Илнур телгә килде. Кичер, әни, әгәр булдыра алсаң. Кичердем, улым, кичердем. Тыйынкы гына калтырап елаган Тайфа башын күтәреп улының күзләренә тутырып карады. Чалара башлаган чәчләреннән сыйпады. Эй, улым, улым, ылыгайгансың да икән, диде ана, үзен кулга алырга тырышып. Илнур яшьле күзләрен яшереп, әнисен күкрәгенә ныграк кычты. Йөрәк кылларын тибрәткән бу күренешне Рафис сөенү катыш борчылып күзәтте. Эх, исән кешеләр бер очраша шул ул. Әйдәгез, утырыгыз. Күрше идек калада, күрештек менә салада. Вәйт дөньясы, аны кая куясы, утырыгыз, утыр. Илнур, син монда утыр.
Рафис гөрләде дә гөрләде. Аңлады ул. Өзгәләнгән ана белән бала йөрәге 1000 җеп белән ялганып маташа иде. Үзе дә сизмәстән хуҗабикә вазифасына кереште. Ай, ашы тәмле күренә. Менә кашыклар, җитешегез. Тәмле, бик тәмле атасы. Таифа апа пешереп куйган бүген. Таифа карчык ашка кашык та тыкмады. Яшьле күзләрен аш булгатып утырган улыннан алмады. Гөлфинә ашау арасында сиздерми генә Таифа апасын күзәтте. 5 ел сагыштан соргайган ананың йөзенә бүген ризалык чалымнары салынган иде. Таифа апасының ашамавын күрсә дә, аша дип әйтмәде Гөлфинә. Күрде, аңлады, аштан да өстен йөрәк пәрәсен. Улын күрү аның рухи халәтен яхшырткан иде. Мәхәббәтле күзләрен әледән-әле улына текәде ул. Илнур суына килгән ашны болгатты да болгатты. Үзе бер кашык та капмады. Рафис бүгенге планын беркем белән дә уртаклашмаган иде. Уйланганын ахырына кадәр җиткерү өчен театр уйнады. Хатын роленә дә кереште. Балалар, тамагыгыз туйдымы? Дәвәниегезгә рәхмәт әйтегез дә, ишек алдына чыгыгыз. Балалар бер-берсенә карашып куйдылар һәм рәхмәт, тәмле булды дәвәни диештеләр. Ата ролендә уйнады. Минем машинада беләсезме нәрсә бар? Нәрсә әти? Видик мәллә? 3 бала әтиләре ни булса да алып кайту куанычыннан сикергәләнделәр. Әмма әтиләре әйтергә ашыкмады. Чыккач күрерсез дию белән шикләнде. Балалар бер-берсен уздырып ишеккә ташландылар. Нәрсә алып кайттың, әтисе? Мин дә карыйм әле. Гөлфинә барын да аңлап, балалары артыннан иярде. Таифа өйрө белән өйдән чыгып киткән тулы бер гаилә артыннан сабыр гына карап калды. Олы йөрәкле, кешелекле ир, акыллы хатын. Эй Аллам, гомерлек бәхет бир буларга. Ана күз карашын ябыгып, үсмер малайлар кебек кенә калган улына күчерде. Бәхет башының кайда булуын беләсеңме, улым? Илнур дәшмәде. Таифа улын алгы якка алып керде. Үзе сандык өстенә утырды. Улына да яныннан урын тәкъдим итте. Илнур утырмады. Әнисеннән уңайсызланып, басып тора бирде. Утыр, диде Таифа, сандык өстен сыпырып. Күрәсеңме сандыкны? Рафис та, Гөлфинә дә сезнең кебек яшьләр. Бар иске нәрсәне ташлыйбыз дип сөйләштеләр. Әмма әллә кайчан гүр иясе булган әниләренең яшьлек истәлеге булган сандыкны чыланга гына булса да пыстырмадылар. Утыр, кил, дип яңадан сандык өстен сыпырды Таифа. Илнур башын иеп, анасы янына утырды. Җылы хисләр бирә торган сандыктыр бу. Минем нарат бүрәнәле йортым сандыгы белән салкын ташка алышынды. Кем уйлаган булай булыр дип. Беләсеңме, бәхетнең башы кайда? Тиң ярлар булуда, бер-береңне хөрмәт итүдә, аңлый белүдә. Син, улым, тәрбиясез хатынга тап булдың. Кеше күңелен тулысы белән акча, мал бетереп алса, тормышның башка кыйммәтләре күзгә күренми. Надия шундый нәселдән иде. Мин сине башкача, нечкә хис белән тәрбияләдем шул. Шуңа да сез бер эздән бара алмадыгыз. Әни, гафу ит. Исерек баштан авыр сүз әйткәнмен. Гафу ит, яме? Ул сүзең өчен үпкәләсәм дә, рәнҗемәдем мин, балам. Ул сүзең бәясе бер тиен тормаган хатының кубызына биюеңнең югары бер ноктасы гына иде. Миндә дә зур гаеп бар. Таифа тирән күрсенде. Күзләре сандыкның астагы бизәкләрендә йөгереште. Күрәм, син дә уйлангансың. Мин дә синең бала чагыңны, үсмерлек елларыңны хәтеремдә әллә ничә кат барладым. Бер генә тәртипсезлегеңне, бер генә начарлыгыңны да исемә төшерә алмадым. Кайда ялгыштым икән соң мин, дип уйландым. Ялгышканмын икән шул. Ана кискен хәрәкәт белән улына борылды. Балага көчле мәхәббәт күзне генә түгел, күңел күзендә сукрайта икән. Син тәртипле булсын дип,
күңелеңне гел сындыра килгәнмен. Шуның белән үземнең кадеремне җуйганмын. Тәртипле, әмма кыюсыз малай үстергәнмен. Гафу ит, улым. Илнур сискәнеп әнисенә карады. Кирәкми, әни, гафу үтенмә. Әйе, мин дә барысын да уйлап, күз алдыннан үткәрдем. Син көчле идең. Ялгыз тормыш тартып та, мохтаҗлык кичертмәдең. Үстердең, укыттың, яңа йорт салдың, өйләндердең, фатир алырга да булыштың. Әни 35 ел торган нигезеннән ничек кузгала алды икән дип, түшәмгә карап, үз-үземә бер генә тапкыр сорау бирмәдем мин. Надия сүзен сүз итеп кенә яшәвем өчен гафу ит. Сәбәбе күңел күзен сукрайткан мәхәббәт. Синең дә Надияны күргәч күзең томаланды. Анаңны ана урынына куя алмадың. Атының каршында көчсез идең син. Әйткәнемчә, гаип икебездә дә. Мин синең өчен генә яшәп ялгыштым. Үзем өчен дә яшәргә кирәк булган. Күңелемә хуш килгән ир заты белән тормыш корырга кирәк иде. Минем ялгышны кабатлама. Син дә үзең өчен яшә. Нигә Надия өчен генә яшисең? Ишетүемчә, сез юньләп бергә тормыйсыз да бит инде. Яңа тормыш башла. Ират ялгыз яшәсә, эчү белән мавыга ул. Надияны елатып калдырмыйсың ләбаса. Әрәм үткәрмә гомереңне. Ул ике килми. Рәхмәт, әни. Үзем дә шулай уйлыйм. Син рәнҗемә генә миңа. Гафу сорарга әллә ничә талпындым, ләкин синең карашыңнан куркып тәвәккәлли алмадым. Кайтырмын мин. Рафис та торак урын вәгъдә итә. Син дә кешедә тормассың. Ялгышларны кабатламыйча бергә яшәрбез, әни. Тайфа улының тезләрендә яткан кулларын учларына алып кысты. Илнур карап торды да, анасын кочагына алды. Кичер, әни.